Җиденче хәдис Ган раҗулин мин бани Баяда. Бәну Баяда кавымыннан бер кеше хәбәр итә. Әннә Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям и'такафа ал-ашра мин Рамадан. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазанның ахыргы 10 көндә мәчеткә игътикафка керә. Ягъни мәчеттә игътикафта була. وقال إن أحدكم إذا كان في الصلاة فإنما يناجي ربه فلا ترفعوا أصواتكم بالقرآن فتؤذوا فتؤذوا المؤمنين Әгәр шунда пәйгамбәрбез әйтә, чынлыкта сезнең берәрегез ди намазга баскач, чынлыкта ул Аллаһка юнәлә ди. Намазда вакытында ул Аллаһка юнәлә, шуңа күрә Бу вакытта берегез дә ген аңа комаучауламасын нәрсәсе белән? Тавышы белән. Тавышы белән аңа комаучауламасын. Коръән уку булсынмы ул, я инде э, башка башка э, тавыш белән булсынмы. Шуңа күрә әле фатузул муъминин шулай пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтте бу хәдистә мөминнәргә авырлык китерә торган. Шуңа күрә галимнәребез әйтә, мәчеттә булганда, мәчеттә булганда тавышны күтәрергә ярамый. Ни өчен? Беренчедән, син намаз укучыларга комачаулыйсың. Шулай ук мәчеттә Коръән укыган кешеләргә, мәчеттә утырган кешегә, мәчет ул намаз уку өчен, Коръән уку өчен һәм зикр итү өчен, Аллаһны искә алу өчен. Һәм инде э, мәчеттә хәтта Коръән уку белән намаз укучыга э, комаучаларга ярамый. Һәм шулай Коръән укучыга комаучаларга ярамый. Ә инде мәчеттә дөнья сүзләрен, тавышларын күтәреп, дөнья сүзләрен сөйләшеп утырган кешеләр турында нәрсә әйтергә? Шуңа күрә мәчеткә кердең икән, тавышны күтәрергә ярамый. Тавышны күтәрергә ярамый. Аллаһу алем.